أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muhtaram Müslüman kardeşler. Her bir dinde de alarını birleştirip duruşu bir üzünçelik var. Ol da bulsa Allah'a ışanu. Lakin her bir ışanunun da şulay yok birleştirip duruşu bir üzünçeliği var. Ol da bulsa Allah'ı Teala'ga müracaat etu. Ne eğer de nindigine dinini karasak da her bir dinde de Allah'ı Teala'ga müracaat etu yeki anın bilen aralaşu bula. Şuna göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de ayta "Ed-du'a mukhul ibade." Dua ol ibadetinin baş miyedi. Asılı negizidir. Менә шушы Аллаһы Тәгаләгә müracaat etүне, аның белән аралашуны без атыйбыз дуа дип. Хәзерге вакытта бар бик күп кешеләр без Аллаһка ышанабыз диләр. Аллаһ Тәгаләне таныйбыз диләр. Ничек Аллаһка ышанмыйсың инде дип, шулай итеп үзләренең иманлы булуларын дәлиллиләр. Ләкин Аллаһка ышанган кеше ул аңа müracaat итә. Менә Аллаһы Тәгаләгә müracaat итү, дуа кылу ул бик авыр нәрсә, әгәр уйлап карасак. Мәсәлән, бүлмәдә ике кеше сөйләшсә, бер-берсенә müracaat итәләр. Фәлән дип, аларның бара араларында диалог аралашу. Без бит беребез дә үзебез генә, мәсәлән, бүлмә уртасында утырып, үзебез белән сөйләшмибез. Я булмаса, киресенчә, алдагы стена белән сөйләшмибез. Синең стена ни хәлләрең бар соң әле? Менә кеше дә Аллаһы Тәгаләгә müracaat итми икән, димәк, ул аңа ышанмый дигән сүз. Димәк, ул аны үзенең алдында утырган итеп тыя алмый. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Тәрку дуаи мәгъсия." Дуаны калдыру, дуа кылмау ул гынахты. Ягъни, әгәр дә син Аллаһы Тәгаләгә müracaat итә алмыйсың икән, я Раббым, я Аллам, я Худам дип, гынахларымны кичер, шундый хаҗәтләремне үтә, шушы әйберләрне бир дип, димәк, син Аллаһы Тәгаләгә ышанып бетмисең әле. Ышанам дигән сүзең, иман китерәм дигән сүзең, димәк, синең яки ихлас түгел, яки аңлап белеп эшләнми. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, адәм баласының ышануы ул Аллаһы Тәгалә белән аралашуга нигезләнгән. Һәм шуңа күрә безнең намазларыбызда, уразаларыбызда, хаҗ кылулар, садака бирүләр, бөтенесе дуа белән беркетелгән. Мәсәлән, садака биргән вакытта дөрес ният белән Аллаһ ризалыгы өчен дип, Аллам кабул итеп бирәбез. Намаз укыйбыз икән, илаһи ният кылдым дип Аллаһы Тәгаләгә müracaat итәбез. Ураза тотабыз икән, навайна ан насума, ягъни ният кылдык ураза тотмакка дип Аллаһы Тәгаләгә müracaat итәбез. Менә шушындый Аллаһы Тәгаләгә müracaat булмаса, безнең динебезнең, я булмаса, гыйбадәтләребезнең дә мәгънәсе калмый. Алар бары тик диета, физкультура, хайрия, благотворительность, шуның белән генә аңлатылачак. Менә шуның өчен, мөхтәрәм кардәшләр, иманлы кешене имансыздан айыра икән ул дуа. Үзе генә калган вакытта Аллаһы Тәгаләгә аның müracaat итә алуы. Шушы müracaat итә алуы ул Аллаһы Тәгаләне нәкъ тану булып чыга, мөхтәрәм кардәшләр. Безнең намаз дигән сүзнең дә тәрҗемәсе, ас-салату дигән сүзнең тәрҗемәсе ул да булса дуа. Müracaat, аралашу. Менә шушы намаз укымыйча, гыйбадәт кылмыйча, без үзебезне Аллаһы Тәгалә белән аралашудан мәхрүм итәбез. Без бит, мәсәлән, яраткан сөйгән кешеләребез белән аралашмыйча яши алмыйбыз. SMS белән булса да, шалтыратып булса да, хат язып булса да аралашырга тырышабыз. Әти-әниебезне дә яратабыз икән, без бит көненә бер тапкыр булса һич югында әти, әни дип аларга müracaat итәбез. Müracaat итмичә булмый. Хәтта тик торганда, әти-әниебез яныннан китеп барганда, бер нәрсә сорыйсыбыз килмәсә дә, әти, әни дип әйтеп китәсе килә. Менә шулай ук, мөхтәрәм кардәшләр, безнең Аллаһы Тәгалә белән дә. Әгәр дә без аны яратсак, без аңа дуа кылабыз, müracaat итәбез. Я Раббым, я Аллам, үзеңә шөкер. Гынахларымны кичер. Балаларыма сәламәтлек бир. Иманымны ныгыт, тәүфыйк бир дип без Аллаһ Тәгаләдән сорыйбыз. Һәм шушы үз чиратында Аллаһы Тәгаләне яратканыбыз, ышанганыбызның бер билгесе булып тора. Вассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.